Разис Мегашина, нелерне референдумна Кырым татарлары пока бойкотировать итәрбез дип әйттеләр. Ләкин анда катнашкан очракта һәм Кырым Украина эчендә калу дигән сүз нетсә, өскә чыкса, за дип нетсәләр, референдум нәтиҗәсе шундый булса, менә Татарстанда референдумы бар иде. Аларның белән бергә тәңгә килештерсәгез, ничегрәк була икән? Biz iki ildagi zakonları tengellәштерү бик авыр инде ул. Ләкин алар мен әйтә башладым, алар бит бу референдумга каршы. Алар әйтәләр, без референдумга риза булачакбыз, әгәр дә 3 төп халыкның 3 референдум булса. Руслар аерым үткәрсә, украинлар аерым үткәрсә, Кырым татарлар аерым үткәрсә. Чөнки бергә үткәрсәк, без 14% халкыбыз белән бер ничек тә үзебезнең фикерне үткәрә алмаячакбыз диләр. Шуңа күрә, әгәр дә 3 төрле референдум булып, шушы 3 төрле референдумны уртага килештерә алсак, Татарстанда белән түгел, үзләренең белән 3 референдумнан килештерә алсак, бер уртак бер фикергә килсәк, менә без шул вакытта гына килешәчәкбез референдум нәтиҗәләре белән диләр. Кырым татарлары Украина эчендә калу яклымы, яисә Россия? Кырым татарлары бик күп төрле әйттем инде. 100-гә якын иҗтимагый күбесе Украина ягында, Украина эчендә калу ягында. Мин аларга ни өчен дип сорау бирдем. Алар әйттеләр, безнең Украинаның бүгенге җитәкчелеге Европага йөз тота, һәм безнең дә Европа хокукый кырына керәсебез кирәк. Һәм әгәр дә без Европаның хокукый кырына керсәк, хокукый мәйданына керсәк, безнең хокукларыбыз яхшырак якланыр диләр. Югыйсә бүгенге көндә бездә Кырым хөкүмәтендә, Кырым Республикасында һәм Украинада безнең хокукларны бик үк якламый диләр. Россия гаскәрләре операция башлауга куркалармы алар? Куркалар. Ләкин башламас дип өметләнәләр. Өмет бит шундый нәрсә инде, иң соңына үләләр бит инде. Өметләнәләр. Башламас дип. Чөнки алар әйтәләр, бу бик зур халыкара агызыгыга, гавага китереп чыгарачак диләр. Алар шуннан да Кырым татарлары арасында хәрби ниләр оешмалар оештырып сугышырга уйлаганнар идеме, Юк, ансаны сугышырга уйлаганнар. Мин әйтәм, Чубаров әйтә буенча без сугышырга уйламыйбыз ди. Без тыныч юл белән хәрәкәт ягыннан, бу Чубаров сүзләре, Рифат Чубаров сүзләре. Безнең һич кенә кораллы оешмалар оештырып сугышырга исәбебез юк. Чөнки без үзебезнең бүгенге хәлебезне беләбез, безнең халкыбызның хәле бик авыр хәлдә, без булай да бик күп югалттык инде. Булай да без инде 100 меңләгән үзебезнең милләттәшләребезне югалттык, без тагын да инде шушы югалту юлына барасыбыз килми диде.